Күңелле итеп. Сиздеңме? Сәлам әйт әле безнең туганнарга. Ай, ярар. Эй, менә ничек картайганмын икән. Юк, бик яшь әле син, бик яшь. Шулай иттереп. Сиңа бит инде 91 тула. Әйе, 91, 91 тула, Аллага шөкер. Әйтәм бит, Мизәки бабай шулай яшәде. Синең әниең 86-ны тутырды, да? Әйе. Безнең бабай 78-не тутырды. Әйе. Вот. Барыбер инде, ни, ә әниең, ни, без синең әбиең, э, Сәкинә әби, Сәкинә әби тоже 80 ничәне тутырды бит. Шул менә хәтерләмим ни. Ул да э, озын гомерле булды. Үлгәндер хәтерләмим. Бу беләсеңме кем турында әйтәм? Гариф бабайның хатыны. Әй, әй. Гариф бабай. Гариф бабай бит 44-тә үлде. 44-тә аңарга 64 иде. Бик яшьле үлде бит. 64 иде. Нидә умарталыкта үлде бит. Умарталыкта. Әй, аркылы каранда. Аркылы каранда. Әй, әй. Шуннан әби сөйләдер, менә шулай шопыт итеп ята. Рәсемне яратадыр бит инде. Рәсем, Рәсем, шулай итеп шопыт итеп ята Рәсемне дип. Рәсимне ярата, Рәсим абыйны, әйе. Алар ачыклар иде бит барсы да. Әйе, аннары Тәлгатнең Тәлгатнең самай яңа туган чагы әле ул вакытта. 41 елны бит инде ул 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 елның башында үлде, ә сугыш бит башланды аннары соң. Әйе. Шунда Шунда Тәлгать яңа туган гына, аннары соң Тәлигать, Тәлигать дидер ул. Тәлигать, улым, шулай иттереп ята дип. Шулай ята дидер әби. Менә хәзер Тәнзил абыйны да күрсәтәм сезгә. О, сәлам әйт әле, Тәнзил абый. Ана, күрәсеңме кешене? Сәлам диң, сәлам диң. Вот так, әйе. Нуржан миннән төшереп тагын. А, Тәнзилә буена, Тәнзилә. Әйе. Ә безнең әби тоже 78-не тутырып китте бит, Мәсфә әби. Әле ул яшьрәк үлгән. Тоже яшьрәк, әйе. Яшьрәк. Но аларның нәселеннән тоже, аның инәсе озын гомерле булды. И Мәрьям апаны беләсең бит инде, 18 нче елгы. Мәрьям апа ничә яшьтә үлде? Тоже 90-ны тутырып. Ә, молодец, әйе. Әйе, Барыбер менә үз көенә әкрен генә йөрсәң була бит. Син дә менә бөтен эшне бөтенләй үзең эшлисең бит монда. Әйе. Вот, юасың да, ашарга да пешерәсең. Барсын да инде, Этне дә карыйсың, этне дә карыйсың, эт тә йөри. Әйе, әйе. Молодец, молодец. Аллага шөкер. Яшәгәндә тазалык булсын. Әйе, шулай Чирләмичә булганда әкрен генә йөргән.